Сәлем! Сәлем! Дуслар, бүгін біздің студиябызда қонақта Ями Music Label'ның жетекшісі Ильяс Гафаров. Исәнмісіз? Исәнмісіз. Ильяс абый, бүгін біз сізні музыка арт лабораториясы турында сөйләшергә шақырдық. Таткульт Lab ул нинди лаборатория? Аның мақсаты ниде? Біріншіден, лаборатория ул нәрсә? Лаборатория ул izlәнү, яңа формалар, яңа көйләр izләү, яңа кешеләр белән танышу һәм яңа продукт чыгару. Ягъни безнең очракта ул яңа музыка. Без инде күптәннән Таткульт проектын башлап җибәрдек. Ул проект кысаларында без театр өлкәсендә, медиа өлкәсендә, музыка өлкәсендә яңа izләнүләр үткәрәбез. Һәм мәсәлән, музыкаль лабораториядә безгә элек таныш булмаган һәм бер-берсен белмәгән музыкантлар, шагыйрьләр, композиторлар җыелды һәм алар тамашачыларга үзләренең яңа әсәрләрен тәкъдим итте. Алар бу әсәрләрне бер атна буена төрле командаларга бүленеп, студиядә эшләп иҗат иттеләр. Кемнәр катнашты әлеге лабораториядә? Бу лабораториядә һәрбер теләгән кеше катнаша ала. Мәсәлән, декабрьдә без сайтыбызда ачык заявкалар кабул итү сәхифәсен ачтык һәм шул сәхифә аша безгә 100-гә якын кеше тәкъдимнәрен җибәрде. Алар арасында шагыйрьләрдә, электрон музыкантларда, композиторларда, аранжировщикларда, ягъни төрле кешеләр, татарча белгән, татарча белмәгән кешеләр дә булды. Biz аларны безнең кураторларга тапшырып, алардан сайлаттык. Һәрбер куратор үзенең командасына 3 кешене сайлады. Аларның берсе шагыйрь, икенчесе аранжировщик, өченчесе композитор. Ягъни композитор ул музыка яза белгән теләсә кайсы кеше. Ул бәлки үзе инструментта уйнамыйдыр яки үзе җырламыйдыр, ләкин ул музыка турында бөтен нәрсәне белә. Аранжировщик исә ул композитор көйләрен ниндидер бер формага сала. Компьютердамы, музыкаль инструментлардамы, ул инде көйдән әзер аранжировка яки музыка ясый. Сез ишетә торган музыканы. Инде шагыйрь үзенең текстларын композиторга я аранжировщикка тәкъдим итеп, ул музыкадан җыр ясый. Бу кешеләрдән кала, безнең лабораториядә әле чакырылган башкаручылар да катнашты. Сезнең мәсәлән татарча рэп, я рок, я электрон музыка ишеткәнегез бармы? Бар. Менә безнең төркемнәрдә иҗат итүче кешеләр дә, катнашучылар да татар музыкасының иң алдынгы жанрларында һәм стильләрендә җырлар иҗат иттеләр. Һәм шушы җырларны башкарыр өчен алар төрле рэперларны, җырчыларны, төрле таныш башкаручыларны чакырдылар. Мәсәлән, Инҗидә җырларының берсендә катнашты. Ул инде балалар өчен җыр булып чыкты. Шул, мин дә катнашкан идем, Ильяс абый. Әмма әлеге лабораториядә катнашу нәрсә бирә? Беренчедән, ул профессиональ музыкантлар белән студиядә эшләп яңа тәҗрибә алу. Чөнки без менә Казанда яшәп, Татарстанда яшәп, безнең яныбызда нинди талантлар булганын да белеп бетермибез. Без кыска вакыт эчендә шундый талантларны беренчедән табып, сайлап алып, аларны бер студиядә җыеп өлгердек. Без аларга билгеле бер биремнәр бирдек һәм алар шул биремнәрне үтәп, бер-берсе белән таныштылар, бер-берсе белән эшләргә өйрәнделәр һәм нәтиҗәдә безгә тулы бер альбом язып бирделәр. Без инде ул альбомны интернетка салып, киң тамашачыга таныттык. Ягъни аларның иҗат җимешләрен меңләгән кеше тыңлый алды. Шулай итеп, алар яңа иҗат җимешләрен генә түгел, инде үзенә яңа аудитория ачтылар, үзләренә татар музыкасын яңадан ачтылар дип әйтергә була. Моннан кала, һәрбер төркем үзенең җырларын интернетка салып, без алар арасында
тавыш бирү конкурсын ачып җибәрдек. Ягъни интернетта булган һәрбер кеше аларны тыңлап, алар өчен тавыш бирә алды. Алар бер атна буена тавыш бирешүдә ярыштылар һәм иң күп тавыш җыйган төркем бер приз алып китте, икенче төркем инде экспертлар тавышы белән билгеләнде. Экспертлар шулай ук үзләренә ошаган төркемне сайлап алдылар һәм аларга икенче призны бирделәр. Ильяс абый, безнең лабораториядан бер кечкенә генә эзет бар. Әйдәгез аны карап китик әле. Әйдәгез. Правильно. Ж хәрефе ж булып гел кылана, ж хәрефе җырга бик шәп салына, хәрефен әйдә әйтик бергәләп, кем төкем нинди түгәрәк. Сәламнәр, мин Зөләйха Камалова. Ильяс Гафаровның командасында мин поэт, шагыйрь буларак катнашам һәм без инде 2 шигырьне яздык, ләкин әле тагын берсен язасы калды. Мин Закирова Гүзәл һәм мин шагыйрь. Без монда шундый текә-текә җырлар язабыз. Мин шигырьләр язу, шигырьләр өчен, җырның тексты өчен җавап бирәм. Һәм мин ничектер инде бу дулкынга кирип киткән кебек сизәм. Әнә Таткүл тулап җиңүчеләре Таллинга яңа музыка фестиваленә барырга тиешләр дип ишеттек. Аның турында сөйләп китегезче. Яз көне Таллинда зур заманча музыка фестивале үтә. Ул фестивальдә яңа төркемнәр чыгыш ясый, чакырылган экспертлар лекциялар укый, ниндидер музыка яңалыклары тәкъдим ителә. Һәм без җиңгән төркемнәрнең берсен шул фестивальгә җибәргә җыенабыз. Кемнәр җиңде соң? Интернетта тавыш бирү буенча Валерий Коротков төркеме җиңде. Аларга без альбом яздыруны бүләк иттек һәм шулай безнең фестивальдә катнашуна. Инде экспертлар Юрий Федоров төркемен сайлап алдылар. Алар үзләренчә аларны бәяләделәр һәм без аларга Tallinn Music Week фестиваленә сәяхәтне бүләк итәбез. Әлеге фестивальдә катнашу нәрсә ул? Безнең өчен инде ул яңа музыкантлар белән танышу, текә экспертларның лекцияларын тыңлау, үзебез кебек яңа музыкантлар белән аралашу һәм гомумән музыканың бөтен яңалыкларын бер җирдә күреп, ишетеп, Казанга алып кайту. Гомумән алганда мондый лабораториялар безнең яшьләр иҗат итә торган музыканы яңа баскычка күтәрергә Казанда, Татарстанда, хәтта Россиядә һәм чит илдә танытырга ярдәм итә дигән фикердә калабыз һәм киләсе елга да барыгызны да шундый лабораторияларда катнашырга чакырып калабыз. Бик зур рәхмәт, Ильяс абый. Сезгә иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, бик зур. Сезгә рәхмәт. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.